Hayırlı gün hürmetli tamашaçılar, efirde көңіл көге тапшыруы. Ринат Галиәскәр bu тапшыруга каян килеп чыкты икән дип башватмагыз. Тапшыруыбызның бүгенге кунагы әлеге сорауны тулысынча юкка чыгарачак. Киттек. Hayırlı günler. Selam. Рәхмәт. Ничек хәлләрегез? Нормально, evet. Әйдә, көттем, шәй эчәбез. Илсия Бәдретдинова берәүләрне үзенең иҗатына гашык иткән, икенчеләрнең чын күңелдән ачуын китергән үзенчәлекле шәхес, җырчы, артист. Бүгенге тапшыруыбызда без нәкъ менә Илсия Бәдретдинованың күңел туры турында сөйләшәчәкбез. Күңел, җан, җиргә тәҗрибә туплау, үсеш алыр өчен җибәрелә дип килә кайбер чыганакларда Илсия һәрбер кешенең тормышында кебек синең дә язмышыңда төрле этаплар булгандыр. Әйтегез әле менә шушы этапларны безгә әйтеп бирегезче. Яшьлек еллары, илфаклы еллар, аерылышу, иҗаттагы яңа этап, менә ничегрәк тасвирлыйсыз үзегез әлеге этапларны һәм һәрберсе сезгә нинди үсеш бирде, нинди сабак алдыгыз һәрбер этаптан? Ринат, сәлам. Монда шушылайрак булган иде дип сөйләп утыруда синең алда бигрәк тә мәгънә юк, чөнки күптәнге дуслар һәм нинди этаплар аша үткәнне күбесен үзең беләсең, күз алдында үткән нәрсә. Мин беләсеңме, җипләп бер генә әйбер әйтә алам, менә бүгенге көндә мин шуның хәтле канәгатьмен. Һәм бу этабым начар булды, менә бусы яхшы булды дип әйтә дә алмыйм. Менә бүгенге көндә мин канәгать булсын өчен бу этапларның барысын да үтәргә кирәк булган. Булды, бер кешенең дә эчендә буш түгел, акырып елаган вакытларда булды, яшисе килмәгән вакытларда булды, бәхеттән шашынып елаган чакларда булды, бөтенесе булды. Гап-гади авыл кызы һәм гаиләдә дә төрлесе булгандыр. Монда идеаль хатын ясап утырмыйм хәзер үземнән. Менә мин идеаль гаиләдән чыктым, аннан идеаль гаилә кордым да, менә идеаль иттереп яшим дигән әйбер юк, һич кенә дә. Bütün ялгышларым белән, абынулар белән, турулар белән бүгенге көнгә килдем. Иң мөһиме, мин ниндидер хаталарымда һәм егылган вакытларымда беркемне гаепләмим. Үзем егылдым, үземне тартып торгыздым. Илсия, без бу егылулар, турбаслар турында алга таба әле сөйләшербез. Менә этапларны ничегрәк итеп бүләр идең? Мәсәлән, мин тасвирлап киткәнчә, яшьлек еллары, илфаклы еллар, аерылышу, иҗаттагы яңа күтәрелеш, үсеш дип бүләр идем, әллә синеңчә башка бер нинди бүленеш бармы? Бәләкәй чакта барысы да мине җырчы була дип уйладылар, чөнки 6 яшьләрдән бирле сәхнәдә инде, гел җырлап. Ләкин мин 9нчы класстан соң киттем художество мәктәбенә, рәсем ясарга, беркем дә аңламады. Ondan soң кирдән борылып кайттым. Юк, баштан рәсемгә киттем дә име, аннан җырчыга күчтем дә шул ук училищеда. 2 айдан куып чыгардылар. Сен җырчы түгел дип куып чыгардылар. Тынышып булмады, мин ярар дидем дә киттем инде, кирдән кайтып киттем авылга. 11нче классны бетердем. Яңадан бөтенесе дә инде уйладылар, бу хәзер культура институтына керәчәк дип. Юк, мин киттем КГТУ ул вакытта, моделер одежды и обуви. Аны бетердем һәм икенче югары белем иттереп, мин барыбер Мәдәният һәм сәнгать университетына барып кирдем. Ләкин мин ул Мәдәният һәм сәнгать университетына барып кергәнче, мин инде концертлар куеп йөри дирем. Менә гомер буена шулай бардым, мин бүгенге көндә дә мин җырлыйм да, рәсем дә ясыйм. Алар шулай параллель баралар. Но җырлап йөрү акчаны яхшырак китергәнгә күрә. Төп кәсебем бүгенгә шул. Этаплар, илфак белән таныштык, 20 яшь иде миңа. 21 яшьтә мин инде Нариманны таптым. Безнең бердән-бер, минем бердән-бер балам.
Илфакның инде беренче гаиләдән тагын 2 баласы бар, мин икенче хатын. Уртак балабыз берәү. Бүген сүз уңайыннан минем малайга 20 яшь. Бездә бәләкәй генә юбилей иде. 13 ел буена яшәдек Илфак белән. Яшәдек бик әйбәт, ләкин өйләнешмичә. Никах белән яшәдек. Әле күптән түгел уйлап ятам. Шулай ук бер журналист сорау биргән, сезнең күңелегездә бер инде генштальт нәрсә шундый бер калдымы дип. Калды, мин әйтәм, мин туй күлмәге киеп кияүгә чыга алмадым. Мин чынлап да бер кайчан да законлы рәвештә хатын булуның нәрсә икәнен татымадым. Һәм кыз бала табасым килде гомер буена, ансы да шул килеш калды, хыял булып. Бер яктан караганда элементар күренеш, әйме хатын кыз өчен ничек инде Илсия Бәдретдинова кияүдә булмаган имеш дип. Юк, минем паспортым чиста, мин кияүгә чыкмаган 42 яшьлек кыз. Без хыяллар турында тагын алга таба китеп сөйләшербез. Илфаклы тормыштан соң нинди этап килде тормышыңда? Илфаклы тормыштан соң бу да әзгенә сынган момент. Бу иҗат юлына килгәндә дә, гомумән сәламәтлеккә килгәндә дә, гомумән тормыш юлындагы ниндидер катыршылыкларга килгәндә дә булды. Хәзер инде дөресен генә әйткәндә, аның турында сөйлисе дә килми. Аның турында бик күп сөйләнде, ләкин ассызыклап әйтәм, сөйләнде минем тарафтан түгел. Мин олай берне чыгарасым да килмәде, хәзер дә чыгарасым килми. Төрлесе булды һәм бетте шуның белән. Шуннан соң бөтенләй трансформация булды тормыш юлында. Беренчедән мин 67 килограммнан 48 килограммга калдым. Мин аны үзем теләп эшләмәдем, шулай килеп чыкты. Сәламәтлек белән шулай булды. Аннан соң мин репертуарсыз калдым. Телевидениелардан, радиолардан алдылар, репертуар калмады. Дөресен генә әйтәм, яшәргә дә урын юк. Менә шул сынган моментта бөтенләй үзгәрде. Илсия Бәдретдинова бөтенләй үзгәрде. Менә бу этапларга килгәндә, синең беренче сорауыңа, нәкъ менә шуннан башланды минем бөтенләй капма-каршы икенче этап. Ул башланды Илфак язган җырлар белән түгел, гомумән анда попса җырлар белән, гомумән минем жанрда булмаган юнәлештәге җырлар белән. Минем кыяфәт үзгәрде, минем үз-үземне тотышым үзгәрде, тормышка карашым үзгәрде һәм бүтән Илсия барлыкка килде. Хәзерге мизгелләрдә, хәзерге елларда иҗаттагы этап, иҗаттагы яңа үсеш этапы дип атала аламы? Әлбәттә. Моннан барлы-юклы 20 ел элек Илсия Бәдретдинованың мәкаләләрен, журналист буларак язган мәкаләләрен күп кенә гәзитләрдә, шул ук Татарстан яшьләрендә укып бара ала идек. Илсия Бәдретдинова дигән исем астында язылдылар, шактый гына тулы эчтәлекле. Кайберләре бүген дә актуаль, анда хатын-кызга кул күтәрү турында мәкалә минем истә калган, көнләшү турындагы мәкалә истә калган, тәрбия бирү балаларга, ничек барырга тиеш, ничек бармаска тиеш дигән фикерле мәкаләдә бераз гына күңелдә әле онытылып бетмәгән. Ничек килдең журналистлыкка һәм бу пауза гына түгелме, бер 30-40 елдан кабаттан сине гәзит битләрендә журналист буларак күрә алырбызмы, юкмы? Илфак белән танышканнан соң, Илфак район газетасында журналист булып эшлидер ел вакытта, Заман сугышы газетасында. Ул миңа тәкъдим ясады. Син менә өтерләреңне, тыныш билгеләреңне, хаталарыңны барлап түгел, менә минем белән ничек сөйләшәсең, шулай яз әле дип. Менә үзеңнең фикерләреңне яз, кызык бит дип. Шулай яза-яза Заман сугышына яза башладым. Аннан соң Илфакны чакырдылар Түбән Камадагы газетка, Туган як газетасына. Аннан күчтек без Казанга, Татарстан яшьләре газетасына. Һәм Туган як газетасында да язда идем мин. Ул вакытта әле Нариман бик бәләкәй иде. Аннан соң Татарстан яшьләре газетасында. Мин теге үземне, мин журналист дип саный алмыйм, ләкин кызык кына очраклар бар, менә концертларга киләләр. Сез бит җырчыда икән диләр. Без бит сезне журналист дип белә идек, сез бит җырчыда икән дип. Мин ниндидер бер теге бәләкәй генә аралыкта эшләп алган менә бу шөгыль, журналистика, кемнеңдер күңелендә калган, мин бик шатман. Һәм Ренат, мин гомумән бер кайчан да тормышта юк алай булмаячак дип әйтмим. Бер кайчан да нәрсәгә генә кагылган булса да, мин андый сүзне әйтергә яратмыйм, чөнки тормыш шундый нәрсә, ул әйләндерә дә каплый, сизмичә дә каласың. Үземнең баштан үткән әйбер,
Миңа күп кенә гәҗитләр тәкъдим ясап карадылар заманында, әйдә журналистикага эшкә килергә дип. Менә концертлар белән туктаганнан соң, минем әле яңадан бик зур бер хыялым бар, минем китап язасым килә. Китап язасы килә татар эстрадасы турында, сәхнә арты тормышы турында. Менә бу алда гөл, чәчкәле, ялтыравыклы күлмәкләрне түгел, ә менә ничек бар шулай. Акырып елаган вакытларын, хыянат иткән вакытларын, шатлыклы вакытларын, яратышып йөргән вакытларын, сынган вакытларын, гомумән теге исемнәре белән түгел, ә менә ничек бар шулай, эстрада турында, бигрәк тә үземнең тормыш турында бер нәрсәне яшермичә. Мин дә кеше, мин кайбер вакытта уйлыйм да, безнең татар милләтендә шундый бер стереотип бар, ай Аллам кеше белмәсен, кеше нәрсә әйтер икән. Ринат, минем яшерлек нәрсәм юк, минем бөтен тормышым кешеләр алдында. Мин фәрештә түгел, мин бөтен яхшысын да, яманын да күрсәтеп барам. Мин ачыктан-ачык бөтен әйберен дә сөйләргә мөмкинмен һәм менә шушындый эчтәлекле китап язасым килә. Бу шулай ук журналистикага кагылганда. Һәм бәлки берәр кая газеткә эшкә дә керер мөмкин белгән. Үзең күптән түгел журналист булган кеше буларак һәм инде бәлки әле журналистка әйләнеп кайтырмын дигән фикерләрне башында тоткан кеше буларак, нинди журналистлар ачуыны китерә синең? Эштәйнлек сорау биргән журналистлар ачуымны китерә. Ренат, интервью алырга килгәндә әзерләнмичә килгән, әйдә берәр нәрсәгә сөйләшеп утырыбыз әле шунда дип. Аннан соң һаман теге әлеге дә баягы бер сораулар, сез бүген иртән нәрсә ашадыгыз, сез нинди йолдызләмәгә карыйсыз, сез ышанасызмы юкмы? Менә андый темаларга сөйләшәсе килми. Беләсеңме, миңа калса, менә мондый җитди тапшырулар бик җитешми бүген көндә телевидениегә. Һәм ул артистларга гына кагылырга тиеш түгел, ул гомумән шәхескә, кешеләргә кагылырга тиеш. Мин беләсеңме, бу хәзер теге конфетләнеп утыру түгел, кайбер чакта шуның кадәрле уңайсыз булып китә күңелгә. Менә мәсәлән, мәдәният йортында концерт бетә, мин чыгам фойега, минем янга киләләр, фотографироваться итәләр, белмим, чәчкәләр бирәләр, олы-олы апалар, куллары калтырап, "Хай Илсия, менә синнән дә яхшысы юк" нәрсә. Мин уйлыйм, бу бит мин җырчы булганга күрә генә, Ринат. Ә менә шул ук вакытта, мәсәлән, анда 50-60 яшьлек апа, менә чип-чиста иттереп бөтен фойены юып чыккан, нигә аның белән беркем дә сөйләшми? Ул да үзенең эшен эшли. Артистларга нишләптер шундый караш, менә Алиха, йолдыз, анда күктән төшкән, бөтенләй бүтән планетасы юк, алай түгел. Мин бары тик үземнең профессиямны эшлим. Мин ул эшемне яратып эшлим, яшермим, ләкин җырчы булганга күрә генә кешегә табынырга кирәк түгел. Төрле профессия кешеләреннән, кешенең үзенең әгәр дә әйтер фикере бар икән, тормышка карашы бар икән, менә алардан да интервью алырга кирәк. Мәсәлән, минем үземә андый тапшырулар бик кызык. Булсын ул табиб булсын, укытучы булсын, идән юучы булсын, сыер савучы булсын, күп балалы ана булсын, җырчылар гына булмасын. Журналистикага әйләнеп кайтып, чираттагы сорау мондыйрак, барлык синең белән интервью алырга теләгән журналистларга да интервью бирәсеңме? Әллә инде бераз гына өстен булырга тырышыпмы да, яки башка сәбәпләр табыпмы? Юк дип әйткән чакларында ешме? Юк дип әйткән чакларым бар. Еш булмаса да бар. Сәбәпләре беренчедән вакыт таба алмау сәбәбе. Мин шундый тыгыз режимда яшим. Менә беләсеңме, 15 минутлап бөтен әйберем планлаштырылган менә көне буена. Мин кичтән ятканда план корып ятам, монда барам. Берсендә булды шундый хәл, мин гәҗитнең исемен әйтмичә генә сөйлим хәзер. Мин әйтәм интервью алырга, мин әйтәм 13:30-да килергә кирәк.
Минем нәк ярты сәгать вакытым бар, 14:00-да мин бүтән очрашуда булырга тиешмен. Зинһар аңлагыз. Ярар. Мин 15 минут алдан килеп утырдым. Мин җинем сими үлеп яратмыйм соңга калган кешеләрне. Һәм ниндидер теге 3 тиенлек сәбәп табып акланган кешеләрне. Мин килеп утырдым 15 минут алдан, бу юк. 10 минут кала килеп кирде. Мин әз генә соңга калдым. Мин әйтәм, безнең нәк 10 минут вакытыбыз бар. Сөйләшәбезме, каһвәшәбезме, нишибез? Юк, 10 минутта хәзер мин туктагыз, диктофонны кабызам. Нәк вакыты җитте дә, мин әйтәм, мин киттем, миңа очрашу. Мин тордым да киттем. Монда теге үз-үзеңне әллә кемгә кую түгел. Мин гафу үтендем. Аңлаттым һәм киттем. Менә андый очраклар да була. Чөнки бүгенге заманда кешенең вакытын хөрмәт итә торган замана. Теге мин ничек кирәк шулай түгел, миңа җайлансыннар түгел, без барыбыз да бер-беребезгә җайланып яшәргә тиеш бүгенге көндә. Чөнки шундый тиз ритмда яшибез, өлгерә алмыйбыз. Менә шул вакыт җитмәү сәбәпле, ниндидер, менә шундый сәбәпләр буенча гына. Теге юк, мин монда Илсия Бәдертдинова сезгә интервью биреп утырмыйм әле дигән андый нәрсә юк, Ринат. Аңлашылды. Әйдәгез, журналистикадан бераз гына инде алга таба китеп, беренче альбом, беренче улакта кассеталар чыккан, Кассета, беренче альбом кассета буларак, мин хәтта тышлыгында хәтерлим, син ак курткадан кожаный, нәшәтип якаларını тотып, төшеп. Ул ак куртка Татарстан яшьләре газетасының журналисты Флюра апаның костюмы иде, чөнки минем өскә киргә костюмым юк иде. Ниндидер бер кыздан алдык, ниндидер заколка, менә булай чәчкәләр име. Әле минем анда чәчем дә кыска иде. Шуны каплап куеп име, Татарстан яшьләренең баскычында, редакциягә менә торган баскычында төшкән фотография, шуның белән кассета чыгардык. Тыйылган җыр 1, тыйылган җыр 2. Менә шушы беренче альбом истә калган, тыйылган җыр дип аталган альбом иде ул. Булгар радиосында эшләүче коллегалар бераз гына хәтерләр белән уртаклашты. Әлеге альбом эфир өчен шулай ук тыйылган булган. Эфирда беренче яңгыраган җырлар рәтендә ялгыш язмыш җыры һәм туган көн җырлары. Менә шуларны атадылар иң беренчеләрдән булып. Куярга ярамый иде, бераз гына форматка туры килеп бетми иде дигән сүзләр булды. Беләбез, кайбер җырчыларның үзләренең җырларын ишетер өчен эфирга шалтыратып, яисә хатлар язып, менә шушы туганның туган көне, шушы җырны куеп китә алмассыз микән дигән мөрәҗәгатьләрен сездә шушы суларны кулланмадыгызмы? Менә иҗатның шишмә башында. Ринат, кулымны йөрәгемә куеп ант итеп әйтә алам. Гомеремдә бер тапкырда минем өчен тавыш бирегез әле дип кешегә шалтыратканым булмады. Менә бу теге фестивальләр була, анда ниндидер премиялар була, бит голосованиелар бара. Бер тапкырда андый хәлне булганы булмады. Бер тапкырда минем концертыма билет алыгыз әле дип ялынып кергән головаларым булмады. Ничек бар шулай бара да бара әкрен генә. Менә куртка тегеннән алынды, заколка моннан алынды дип сөйләп утырасың. Бернинди финанс ярдәменнән башка акча булмаган килеш, Илфак Шигапов ярдәме белән генә сәхнәгә чыккан көндәрне бераздан искә алыйк әле. Тагын нинди авырлыклар белән очрашырга туры килде күзгә-күз? Беренче Казандагы беренче квартираны без сатып алдык 9 ел бергә яшәгәннән соң. Без аңынчы 3 шәһәрдә 17 квартира алыштырдык, фатир. Акча юклыктан. Менә керәбез, кулда бәрәкәй бала, ниндидер теге банкетка барып кайтабыз, авылларга концертка барып кайтабыз. Ул аннан соң мин аны Вьетнам базарына алып китәм дә, ниндидер концерт күлмәкләре ясыйм үземә, кисәм, тегәм, төннәр буена чигеп. Минем бөтен костюмнар үзем чиккән, үзем теккән күлмәкләре элек. Ул хәзер генә минем үземнең шәхси, профессиональ кешеләрем бар. Ул вакытта гел үзем безнең беләсеңме, әбинең бик матур бер сүзе бар иде. Салам ашасаң аша, фурысыңны тот дип. Бу бит инде дәрәҗәңне тот дигән сүз белән. Синең өйдә бер кем дә белми нәрсә ашаганыңны да, кая йоклаганыңны да. Кеше буласың килсә, кеше алдында кеше булып йөрергә кирәк дип, менә моны әби өйрәтә. Бүтән әйберне кысып бетерә иде Ринат. Менә шушы иҗатка тык-тык бүтән әйберне, бүтән көчне, Илфакта, миндә. Илфак журналист булып эшли, мин язам шунда. Фатир юк торырга. Ой, нәрсәләр генә булып бетмәде. 9 елдан соң ипотекага кирип, бер бүлмәле
30 kvadrat metрлы хрущевка сатып алдык. Иске, нашар. Сен менің бәхеттен ешік елаганларны көрсәң, стеналарымны сыпырып йөреп, аннан соң алып кайттык диван, үзебезнең өр-яңа диван име. Ул шундый зур могҗиза иде минем өчен. Илфак, мен әйтәм, монда беркем дә үлмәгәндә, монда беркем дә йокламаганда, монда беркем дә мәхәббәт белән дә шөгыльләнмәгән. Бу минем диван, өр-яңа диван дип. Менә ул шундый зур бәхет иде. Шаккаткыч. Мен аларның бөтенесен дә хәтерлим, Ринат. Мин ул вакытта минем язмышымда роль уйнаган, каядыр ярдәм кулы сузган, ниндидер матур сүз әйткән кешеләрнең мин берсен дә онытмыйм. Мен бик рәхмәтлемен язмышыма. Минем янда начар кешеләр булмады беркайчан да. Репертуар үзгәрде дип әйттең әле генә үзең дә. Мин дә шушындый ярак фикерләр белән килдем бүген очрашуга. Элеккеге җырлар эфир өчен тыелган булса, без кайбер җырларны хәтта әтияне ишетмәсен иде дип качып кына тыңлаган чакларда булды, магнитофонны үзебезнең бүлмәгә алып кереп куеп. Менә бер кешегә дә яшьлек батыр түгел, Исянның элеккеге җырлары белән бүгенге репертуар чыннан да аерыла. Элеккеге җырлар шундый усал булса, бераз гына сияси, Фәлсәфи, сәяси, тарихи андай. Хәзергеләре күбрәк татарча әйткән вакытта попсовый, Бу нидән киләк? Ни өчен репертуар гомумән тулаем алмашыны бетте? Бу куркумы, әллә үзеңне нинди дә булса башка амплуада күрергә теләүме, әллә тамашачыга яраклашмы? Юк, Ринат, кара әле, бөтенләй киресенчә. Мәсәлән, яшь вакытта мин сәхнәгә чыкканда миңа 20 яшь булган инде, зур сәхнәләргә дип әйтик инде. Ул вакытта ниндидер амбициялар күңелдә. Беләсеңме, белмисеңме, кемгәдер нәрсәгәдер исбатлау, дәлилләү. Менә мин моны беләм, минем үземнең фикерем бар, мин моны әйтергә тиеш дип теге. Менә шундый амбициялар белән эшләнгән. Ул вакытта Илфак та яшь булган. Илфак бик төпле, бик акыллы, бик укымышлы иде һәм ул үзенең әйтәсе килгән сүзләрен, бәлки журналистикада әйтә алмаган фикерләрен җырга салып, минем аша сәхнәгә чыгаргандыр, ансы да бардыр. Мин бер генә нәрсәне әйтә алам, күңелгә ятышлы булмаган темаларга җырларны Илфак мәсәлән яза, минем фикер белән ул тәңгәл килми. Без талашып бетә идек. Гаилә күз алдына китерәсеңме, монда беренче урында иҗат, аннан соң гаилә мөнәсәбәтләре. Без бер тузып талашып бетәйек, ләкин мин җырламыйм ул җырларны. Ул вакытта ниндидер менә шулай дәлилләү, исфатлау булгандыр дип уйлыйм. Аннан соң еллар узгач, теге моннан сапагилар киеп, бит инде анда перчаткалар киеп, монда гомер булмаганны татар эстрадасы моннан энәләр чыгып тора. Иреннәрне карага буеп, чәчләрне туздырып, мала галәмәт. Хәзер карыйм да Ринат, аялам, мин әйтәм. Абау ямсыз дә булган монда. Үлеш, мин хәтерлим Уфада концерт, Резван абый Хакимовның җыелма концерты инде, аның җырларын җырлыйлар. Шундый матур бит инде, бөтенесе көдрә чәчле, мондый балак итәкле күлмәкләр кигәннәр, алып баручылар гадәттәгечә папкаларын тоттылар, бөтенесен игълан итәләр. Хәзер сезнең каршыгызда Татарстаннан килгән яшь сандугачыбыз Чишмә тавышлы Илсия Бәдретдинова. Мин чыгам ала карга җыр белән. Моны булай чәчләр асылындырган бит. Уфа халкы хәт берсе кул чапсын малай. Менә булай иттеләр дә туктадылар да калдылар булар. Мен әйтәм, булар уйлыйлардыр инде, бу Татарстаннан иң яхшы сандугачы шушы булгач калганнары ниндирәк икән дип әйтеп. Көләсе килә генә бит малай, беренче куплетны җырладым да, көләсе килә, тыелып булмый белсәң. Мин ул вакытта аңлыйдыр идем, бөтенләй бүтән төрле икәнемне. Беркемгә дә ошамаган бүтән төрле. Менә ул вакытта ул юнәлеш миңа бик кирәк булган. Кешеләрдән аерылып тору өчен гомумән эстрадада, татар эстрадасы, урыс эстрадасы мөһим түгел. Гомумән эстрадада үз йөзеңне, үз юнәлешеңне табудан да мөһим нәрсә юк. Иң мөһиме кешене кабатламаска. Яратсыннар, яратмасыннар, сөйләсеннәр, берәр качан барбыр үзеңнең тыңлаучыңны табасың, үз юнәлешеңне табу. Менә ул вакытта шулай булган, кирәк булган бит. Хәзерге күңел халәтен сөйлим. Миңа 42 яшь. Мин беркемгә дә бер нәрсәдә дәлилисем килми. Мин әкрен генә үз юлым белән барам да барам. Инде хәзер ниһаять ошамаган кешеләр белән аралашмас дәрәҗәдә бар. Аралашасым килми, менә кәефне боза торган кеше энергиямне ашый торган. Мин үлеп яратмыйм зарланып яшәгән кешеләрне.
Менә аларның гына начальствосы начар, аларның гына эшләре күп, аларның гына проблемалары күп, калганнарыбыз бөтенебез менә монда кукуру саклап утырабыз. Беркемнең бернинди проблемасы да юк, эше дә юк. Проблеманы тапсаң, табып була һәр көн сайын 1000 төрле. Мин яратмыйм андый кешеләрне. Һәм мин шундый дәрәҗәгә җиттем, мин аралашмаска тырышам андый кешеләр белән китәм. Әгәр дә мин булдыра алмыйм икән, мин кешене ышандырмыйм, мин юк дим вакытында. Менә ул да бик мөһим әйбер икән. Яшь вакытта мин аны аңламаганмын. Һәм шул сәбәпле кешегә ярарга тырышып, бөтенесенә ышандырасың да, һәм өлгермисең. Һәм бик начар кешене бик авыр халәткә калдырырга мөмкинсең. Менә мин хәзер шундый халәттә кирәкме икән, мин юк дим. Булдыра алмыйм дим, эшләмәйм дим, өлгермәйм дим, аралашасым килми, һәм җырлар да нәкъ шулай ук. Менә миңа шушылай рәхәт. Дәлилләмичә генә. Аңлашылды. Равил Файзуллинның яздан айырып булмый Тукайны дигән бик матур юллары бар. Ничә генә була алышынса да, нинди генә кешеләр килсә дә бездән соң, Исия Бәдретдинов дигән исем белән янәшә Илфак Шыяф исемен куярлар һәм куячаклар да. Миңа калса, бүгенге көндә Илфак әфәнде исән булган булса, репертуар тагында байрак, тагында фәлсәфирәк, тагында камилрәк булган булыр иде. Илфак әфәнде язган җырларны башкару буенча проблемалар килеп туамы һәм булар барысы да финанс мәсьәләсенә генә килеп төртләмә, әллә инде башка төрле проблемаларда очрыймы менә шушы Илфак Шыяф җырларын башкарыр өчен? Бүгенге көндә Илфакның җырлары белән бернинди проблема да юк. Илфакның әйттем инде беренче гаиләдә 2 баласы, Элдар һәм Зәринә, һәм безнең уртак балабыз Нариман. Илфак үлгәннән соң аларның бөтенесенә дә күчте. Хокуклары, мөлкәт һәм башка. Мөлкәт дип инде, Ринат, хокукда җырлар хокуклары дип әйтик инде. Һәм Элдар тарафыннан да, Зәринә тарафыннан да бернинди дә тыелу юк бүгенге көндә. Мин җырлыйм Илфакның җырларын. Аллаһка шөкер, сөйләшәбез, аралашабыз, бар да тәртиптә. Һәр сулышны син дип алганда, синең өчен көеп янганда, хыянәтең кисте барысын, үкенергә хәзер җанымсың. Ә мин менә сине сагынмыйм, хәзер инде сиңа табынмыйм. Алларыма чыгып чакырма, кире кайтмам сиңа тагын мин. Ә мин менә сине сагынмыйм, хәзер инде сиңа табынмыйм. Алларыма чыгып чакырма, кире кайтмам сиңа тагын мин. Илсия, күңел халәтең, кәйфеңнең төрле вакыты булу, еш кына җырларыңда да чагыла. Сорыйсы килә, авыр чакларында, күңелең тулган чакларда, күңелеңне бушатыр кешең бармы бүгенге көндә? Кем белән ачылып китеп, рәхәтләнеп сөйләшеп утырасың һәм менә дуслардан айырмалы буларак күңелне бит барлык дусларга да сөйләп торып булмый. Менә шу нәкъ менә күңел бушатырлык кешең. Күңел бушатырлык кешем бар. Минем, Аллаһка шөкер, бер туган апам бар, Лүтсә апам бар. Һәм минем кем дип атарга да белмим, теге туганнан да булайрак кадерле Гүзәл бар, Гүзәл Аликовна бар. Нәкъ менә чираттагы сорау Гүзәл Аликовнага багышлана иде. Тормышның төбенә төшкән чакларында беразына искә төшереп китик һәм мөмкин булса тулырак тасвирлыйк әле. Әле генә әйтеп киттең. Бер тиенсез калган чакларым булды, бик авыр чакларым булды. Менә шул чакларны бераздан яңартыйк һәм әйтәсе килә. Концерт директорың Гүзәл Аликовна пәйда булган көндәрне ничек искә алыр идең? Ренат, булды шундый көннәр име. Минем бер 2 килограмм бәрәңгем бар иде. Һәм бутылканың төбендә генә калган көнбагыш мае. Һәм бүтән берәр дә юк иде. Бу Илфактан соңгы еллар. Әйе, бу Илфактан соң Аерылган еллар. Әйе, бу Илфактан соң булган момент. Минем кредитка алган машинам бар иде. Ләкин машинага салырга бензин юк иде, чөнки акча юк иде.
Менә үлеш булды шундый көннәр, әйме, мин, мәсәлән, бер кибеттән шампунь бәясен карый идем дә, икенче кибеткә барып чагыштыра идем. Бер генә сумга булса да, арзанрак булса, тигендә барып алайым. Нык сыңган вакытлар булды. Әйдә хәзер беразга төзәтмә кертәбез. Безнең тамашачыларыбызга да бераз гына фикерләрен җыярга җиңелрәк булсын өчен бу ничәнче еллар? 16-нчы еллар. Шул вакытта позвоночник сиздерә башлады. Мин матраста йоклый алмый идем диванда, чөнки каты җиргә ятасың, менә мин идәнгә төшеп ята идем дә. Һәм тигезләнә күрәсең инде, шуның белән генә авыртмый иде, шулай гына йокыга китә идем. Мин шундый идәндә йоклый идем. Ладно, андый тиге вот әйтәм бит, хәзер тиге зарлана диюләрендә мин жәлләтергә яратмыйм, Ренат. Кирәкми, жәлләмәсеннәр, тиге моның турыдан ачар сөйли дигән әйбердә калуын теләмим. Ләкин менә шул вакытта килеп чыкты Гүзәл Аликовна ничек? Аңынчы берничә еллар безнең кайткан бары Сарманга, ул Сарман районы кызы. Шунда танышып калган идек без аның белән. Ул Сарманда бик зур эшләр эшләп биргән кеше. Һәм шуннан танышып калдык та битте, шуның белән аралашмыйдыр идек. Ул күбесенчә Илфак белән аралаша. Аннан соң килде шундый бер момент, миңа монда журналистлар тиге нәрсә генә язмыйлар. Анда иң беренче фикер иде, Илфакны ташлап, бай гына бер бабайга ияреп киткән икән. Илфакның бөтен әйберләрен тартып алган икән. Менә шундыйрак сүзләр булды. Һәм моның турында бөтенесе дә сөйләделәр. Мин интернетка кирип карый идем, миңа булай да сөйлиләр. Чынлыкта мин снимать иткән квартираның такта идәнендә позвоночник белән ашый алмыйча ятайм. Акча да юк ул вакытта. Хәзер миңа Гүзәл Шалтырата Аликовна, кара Илсия, мин Казанга килгән идем, синең белән күрешәсе бар иде, әйдә сөйләшеп алыйк әле. Минем күрсәтәсе килми, нинди хәлдә калганны күрсәтәсе килми. Мин һаман сәбәпләр табам, монда барам, монда мен әйтәм, вакытым юк әле. Ярар ди, мин кайтып китәм, инде дә икенче көнне таныш Шалтырата, кара әле, мин ди эшләр белән ди, тагын Казанга киләсем бар, синең белән күрешергә әле ди. Мин баштан аңламадым нәрсә икәнен. Юк дим бит инде. Миңа Гүзәл әйтә, син теләсәң дә теләмәсәң дә мин сине барыбер табам, миңа синең белән сөйләшергә кирәк, бик мөһим әйбер әйтәсем бар минем сиңа. Ярар, мин әйтәм, әйдә кил. Һәм мин аны өйгә чакырдым. Ул килеп керде дә стенага сөялеп утырды. Син шушындый хәлдә минесең ул дип. Һәм әйтәм, әзрәк. Син күз алдына китерәсең, 67 килограммнан 48 килограммга мин 2 ай ичендә төштем. Бunda борынгына утырып калган иде, мине танымыйлар, мин кибетләргә кергәч, мине таныш кибетчеләр карап торалар, бик каты Илсиягә ошаган дип, Илсия синмисең, туганымысың дип. Шундый состояние иде ул вакытта. Гүзәл елады кочаклап. Аннан соң утырып сөйләштек, менә бу ди сөйли торган әйберләр алар ди дөрес түгел булып чыктым дисең дип. Мин бит сине берәр кая коттеджда рәхәтләнеп мәтәм юк. Ренат, күп әйберләр булды. Минем сөйлисем килми, чөнки теге, беренчедән үземә авыр ул вакытларга кайтырга, икенчедән нишләптер теге һаман кемнедер рәнҗиткән кебек. Ләкин Гүзәлнең әйткән төп фикере шунда мондыйрак булды. Берәр кайчан килер бер матур көн. Син бу дөнья йөзеннән китерсең. Синең бөтен дусларың, бөтенесе җыелышып, туганнарың фикер алышырлар. Илсия начар кеше түгел иде инде ул дип интервьюлар бирерләр. Синең гәүдәң янында басып торырлар, нутык сөйләрләр. Һәм бу дөнья йөзендә бердән бер мин генә беләчәкмен, чынлыкта ничек икәнен һәм нәрсәләр булганын монда дип. Мин сине ничек ташлап кайтып китим, менә шушы состояниедә, әгәр дә синең белән берәр нәрсә булса, мин ничек яшәргә тиеш дип, бу груз белән дип. Әйдә, мин сиңа киләм әле, мин дә 3 көнгә административный яздым, мин синдә калыйм әле дим, кал. Гүзәл нәрсәләрдер апкырды шунда, ашадык, ашатты, шәйләр иштек, әлбит ул вакытта Нариман бәләкәй, теге анарга күрсәтәсе дә килми. Мин елмаеп Нариманны мәктәпкә илтәм, кирдән алып кайтам. Аннан соң ничек тә иҗатты. Әйтәм, Гүзәл шуның белән биткәндер инде ул. Акчам да юк, мин әйтәм, сәхнәгә чыгыр өчен, программа ясар өчен шактый күп акча кирәк. Гүзәл әйтә, карал, миндә әзрәк җыйган акча бар ди. Мин әйтәм, мин ничек инде? Менә теге аралашмаган кеше бит инде. Ничек әйтәм, мин синнән акча алдым инде. Әйдә ди, мин сиңа акчаны да бирәм әзрәк ди. Син ди әзрәк ди кредитка керсең дә, берәр нәрсә эшлибез ди. Әйтәм, Гүзәл, мин физик состояниемда андый түгел, мин әйтәм, минем хәлем дә юк. Гүзәл кайтып китте авылга һәм мин инде шуның белән шул дигәнем, әйдә тор, син булай бирешергә тиеш түгел дип Гүзәл кайтып китте дә әйме, һәм Ренат икенче көнне Гүзәл Аликовна бер машина продуктлар төяп
Келіп түшті, менің шушы съемный квартираға, шәйіңні қой, мен заявление yazып келдім деп. Мен айтам нешек, но мен сенің білән сарманнан тұрып бұлай болмай бет енді дей. Бүтән кішіге сөйләшмейсің, ашылмайсың, нәрсе дә болса эшләргә кирәк бит инде. Мен кірдім главага да мен заявление яздым, мен іштен кеттім, бер қолыңна дальше бірге барабыз деп. Ақырып, елап түні бойына, ой, мен елайым ха. Екінші күнні кеттік банкка, мен заявлениялар яздым, алдық ақша, güzel ақшасын алып келгені, һәм ясый башладық. Андан соң кетті яңадан қызықлар, судлар, мен контрактта болып шықтым, эшләргә ярамайды, біз концертлар қойып қарадық, аларының қойдырмышы, анда бик көп хәлләр болды. Шоның белән кетті, болды енді. Менә шулай килеп кірді Гүзәл Аликова. Ақыл иеләренең шундый бер сүзе бар. Бу тормышта иң авыры башка кешеләр белән, башка шәхесләр белән хезмәттәшлек итү диләр. Группага, төркемгә әйләнеп кайтыйк та, Гүзәл Аликованың турында сөйләшә башлаганбыз икән. Озак хезмәттәшлек итүгә карамастан, ни сәбәпле менә үзеңнең янәшәңдәге кешеләр белән, коллегалар белән дип әйтергә араларын үзе аласың? Нинди сәбәпләр менә шушы адымга сине китереп җиткерә? Ренат, менә мин теге әйтәләр бит, человек зеркало. Әгәр дә кеше миңа әйбәт икән, мин 1000 тапкыр күбрәк эшлим ул кешегә. 1000 тапкыр. Миңа бик авыр мине сатулары. Бик авыр. Мен бер вакытта да теге кешедән ниндидер гайбәт сүзе ишеткәннән соң, теге, все, мин аның белән сөйләшмим битән, дип, андый нәрсә юк. Мин баштан саныйм, 1 тапкыр ишетәм, 2 тапкыр, 3 тапкыр ишетәм. Әгәр мин бик озак киләм, мин бик сабыр, мин ниндидер фикергә бик озак киләм. Мин эш буенча гына бик кызу, кеше белән мөнәсәбәтләргә килгәндә сыныйм, киләм, әгәр дә берәр көнне менә, юк, бу минем кеше түгел дигән фикергә киләм икән, мин бүтән гомеремдә дә борылып карамыйм ул кешегә. Мине әти белән әни исәнләшергә өйрәттеләр, мин кешеләр алдында булганда башымны селкергә мөмкинмен. Ул кеше бүтән минем янымда булмаячак. Андый кешеләр булды. Бик начар минем холкым ул тарафка. Әгәр дә кеше минеке икән, бүтән барлыгым нәмәгез. Чын күңелдән. Ләкин минем белән шаярырга ярамый. Алайса тагында ачыбрак бирәм сорауны. Бүгенге көндә иң бердәм төркем эстрадабызда синеке дисәк тә ялгыш булмас, ләкин шуңа да карамастан бар берничә еллар дәвамында синең белән эшләүчеләр, бар бер сезоннан соң китеп баручылар, бар 2 сезоннан соң кайдыр качучылар. Ни сәбәпле китәләр алар һәм бу бер яклы гына җибәрүме, әллә инде алар үз теләкләре белән китәләрме? Төрлеләре бар, Ренат. 20 ел миндә эшләүчеләр дә бар. Мәсәлән, Сергей Викторович миндә 20 ел, Баянис миндә 12 ел, кемдер 7 ел, кемдер 8 ел, кемдер менә чынлап та 1 сезон эшли дә китә. Андыйлар да бар, ләкин ниндидер теге талашып киткәннәре юк, Ренат. Без утырабыз да, сөйләшәбез дә. Мин дә аңлыйм. Минем кеше булмады бугай дип. Ул да аңлый, миңа монда комфортно түгел бугай дип. Андый очракта булырга мөмкин. Аннан соң мин карыйм да, шул ук теге, непостоянство дигән әйбер бар яңадан. Миңа кадәр ул бер төркемдә эшләгән, аннан икенчесендә, өченчесендә, дөртенчесендә эшләгән, миңа 7нче төркемгә килеп эләккән, ул каядыр үзен эзли, сыный, таба алмый, андый кешеләр дә булырга мөмкин. Бу бит инде теге миңа контракт язып кирмиләр бит инде алар менә. Мин все, үлгәнче синдә хезмәт итәчәкмен дип. Сүз уңайына минем төркемдәге беркем дә контрактта түгел. Мин үзем контрактта булган кеше буларак, мин иҗат кешесен контрактка утырта алмыйм. Алар бөтенесе дә сөйләшеп кенә эшләнелә торган кешеләр. Алар миндә эшлиләр, официаль рәвештә эшлиләр алар миндә, ләкин контрактта түгел, аларның теге еллары билгеләнмәгән. Алайса теләсә кайсы вакытта ишәбез киттек. Әлбәттә. Сау бул. Әлбәттә. Башка син эшләргә теләмим дип китеп бара. Әйе, әлбәттә. Ума Турман, Маша Малиновская, Диана Арбенина, Ирина Салтыкова, Скарлетт Йоханссон, Илсөя Бадретдинова. Бу ханымнарны нәрсә берләштерә? Бу сорауга үзем дә җавап бирә алам. Бу ханымнар барысы да үзләренең балаларын ялгыз гына тәрбияләп үстерүчеләр. Нариман бар дидек, Нариманның туган көне диде, чын күңелдән әлеге юбилей белән тәбрик итәм, беренче тапкыр.
Чын күңелдән әни булган көнең белән тәбриклим сине. Бик зур бәйрәмгә калса сезнең гаилә өчен. Әйтегез әле, Нариман белән уртак тел табу кайчан читенрәк балачакта идеме бу? Әллә инде хәзер киресенчә Нариман үскән саен birazına бәйдән чыгына барган шикелле. Юк, Ренат. Киресенчә, менә хәзер 20 яшәйме? Шуның кадәрле җайлы хәзер. Мин әйтәм, мин үземә дус тапканмын икән. 20 ел элек, әле кичә, шул мин эштә идем, кайттым да, төнге сәгать 10-да Нариман килде. Монда әз генә утырып алдык бит инде, 12 тулганны көттек. Официаль рәвештә котлар өчен Нариманны. Шунда сөйләшеп утырабыз. Мин әйтәм, улым, нәк 20 ел элек үземә дус тапканмын икән. Әле ул вакытта мин аңламый да идем. Бер вакыты бер аралык булып алды име, хәзер әйтәм. 16 яшь, 17 яшьләр тирәсендә менә 1 ел. Бик катлаулы иде Ренат. Бу катлаулы нәрсәдә чагыла, теге ниндидер анда Аллам сакласын, ниндидер милиция юлларында йөрү түгел, теге ишү тарту түгел. Ул яктан әйткәнем генә булмасын. Мөнәсәбәтләр. Менә бүтән нәрсәгә тырт келіп шунда бір нәрсе сөйләшмәй теге мин кайтам, улым хәерле иртә бит инде. Хәерле шундан нәрсә? Улым әйдә ашыйбыз. Юк. Нигә? Юк. Үтә китә шул үлем кучаклыймы әле берне генә дип? Юк. Менә бер ничектә сөйләшеп булмый бала белән. Чыга, китә, кайта, ул вакытта мин бик нык курыктым, начар компанияларга кирип китмәсә ярар дип. Әллә нәрсә эшләде шунда. Ул шул теге переходной возраст диләр бит инде, шундый бер булып алдымысың. Ренат, без үскәндә кая булган ул переходной возрастка аңлый гына алмыйм инде. Кем белән сөйләшсәң дә әйтәләр, менә минем кызда переходной возрастта, менә минем малайда. Авызыңа крем мен әйтәм, бездә кая булды икән ул переходной возраст. Кипятильный бау белән бер сыдыралар иде, шунда менә кәҗәләнеп утыртагым дип. И список менә эшләргә тиешсең, балам, синең переходной возраст түгелме, алай-болай сөйләшәсең килмиме дигән кеше бар име ул заманда, Ренат? Менә монда хәзер шулайрак булып алды. Аннан соң үтте. Хәзер минем шундый бер матур гына традициям бар. Мин концертлардан кайтам да, атнасына бер тапкыр шунда ничек җаеп килгәндә инде. Һәм Нариманга WhatsApp-ына хәбәр язам. Хөрмәтле Нариман Илфакович, мөмкин булса сезне бүген свиданиедә күрү бәхетенә ирешә аламмы мин дип. Әйе, әлбәттә, Илсия ханым, ничәләрдә кирәк дип табасыз. Шайматыр язышып алабыз да без аның белән. Бу свидание дигән әйбер, мин алып китәм ресторанга. Нәрсә тели җаны, нәрсә тели ул бөтенесендә ала, сөйләшәбез. Бер 3-4 сәгать инәсеннән алып җибенә кадәр бөтен минем әйберләрне, аның әйберләрен сөйләшеп чыгып, эшләр катып, көлеп, кайчагында елап, менә шулай таралышабыз Нариман белән. Хәзер миңа бик җайларың белән сөйләшү һәм хәзер сөйләшкәндә ул гел әйтеп куя. Ой, теге вакытта авыр булды, яни гафу ит. Сезнең мөнәсәбәтләр күбрәк әни белән ул мөнәсәбәт түгел, дуслар. Без дуслар, әле нәрсәләр сөйли ул миңа. Кайчагында үзем дә дип куям, бәтәш мин әйтәм, мин бит инде әни буларак. Мин әнигә мондый сүзләр сөйләмим, куясыңмы? Минеке сөйли. Һәм Аллага шөкер. Син әниеңә андый сүзләрне сөйләмәгән булгансыңдыр. Бик сөйлисем, тыңлап торганнар ди мине бар. Менә, әйдә сөйләшеп торыйк әле дип. Нариман шын мәгънәсендә тышкы кыяфәт белән дә, эчке дөньясы белән дә Илфак Шигаф малае һәм кичкенә Илфак дисәк тә бер кеше дә каршы да килмәс. Ялгыш астында дип әйтмәс. Иҗатыңны ничек кабул итә Илфакның яраткан төпчек улы һәм үзенең дә иҗатка хирыслыгы бармы? Бүген көндә Мәдәният һәм сәнгать университетында укый. Режиссура буенча китте бит инде бу. Ренат менә теге башын югалтып, иҗат кешеседер бу дип әйтә алмыйм. Әз генә башка төрлерәк. Минем иҗатны да бик аңлап бетерәдер дип аңламыйм. Ул менә, ул карый, ой, менә монда Голливудта шундый фильм төшергәннәр, әни, карал нинди саундтрек язганнар, әни, менә шундый очып йөри торганрак. Ләкин бу начар түгел. Аның үзенең амбициялары, ул менә ул тигендәрәк планкага үрелмәк келәп маташа ул. Һәм мин аны сындырудан куркам. Ярар дим, баланың үзенең фикере бар икән, ул аны әйтә. Бик нык теге артык очына башласа гына мин әз генә тигезләргә тырышам. Булай мин аны бернинди кысаларга кертәсем килми. Менә шулай хыялланып, хыялый бүҗәк булып йөрсен. Аңлашылды. Ярар 2002 елда Татарстан яшьләрендә бик матур гына, күләмле генә
тулы бер бит булып басылган иде бер язма. Аның эчтәлеге көнләшү турында иде. Көнләшү темасын ул чакта 4 төркемгә бүлгән идең. Мин хәтта инде язып талдым нинди төркемнәр икәнен. Беренчесе көнләшә димәк ярата. Икенчесе көнләшү эгоизм. Өченчесе көнләшү дәвалап булмый торган шиир. Дүртенче төркем ул да булса көнләшә димәк ышанмый. Менә язмышта шушы 2002 елдан башлап бүгенге көнгә кадәр инде аерылышуларда, көнләшүләрдә, масаю, бераз гына ачу чыгу, күңел төшү халәтләрендә булгандыр, төрле хисләр кичерәбез бер көн эчендә дә. Үзеңә көнләшеп караган карашларны сизәсеңме? Һәм үзең кемнәрдән көнләшә идең, мәсәлән, көнләшеп караган кешеләрең бар идеме? Кайчан? Хәзер инде миңа калса юктыр, әлегрәк. Менә менә шулай булсын, менә шушындыйрак булсам инде дигән. Көнләшү бер нәрсә. Шулай булырга теләү икенче нәрсә. Беләсеңме, менә миңа хәзер дә мин теге исемнәр белән әйтмим, бит миңа күп кенә шундый хәбәрләр килеп төшә. Менә сез шуның белән конкурентлар икән. Мәсәлән, татар эстрадасындагында бик зур шәхес җырчы хатын-кызны әйтергә мөмкиннәр бит. Сез аның белән дошман икән, сез аның белән конкурентлар икән, сез бер-берегездән яшерәсез икән, шуның эше әйберләр. Юк, мәсәлән, мин булай дип карыйм. Әгәр дә кешенең ниндидер менә миннән күпкә яхшырак эшләгән эшен күрәм икән, ах, дип куям, мин әйтәм, нишләп мин моны эшли алмадым соң әле бу. Мин анарга көнләшү хисе белән түгел, мин анарга укытучыга караган кебек карыйм. Тукта, мин әйтәм, 2 куллы, 2 аяклы. Авыл баласы, нишләп бу моны эшли алган, ә мин моны эшли алмыйм соң әле дип әйме, кутырып эшләргә тырышам. Бу начар сыйфатмы бу? Бу бит көнләшү түгел. Бу үрнәк алу. Бу теге, бу битсә ярар иде дигән әйбер түгел. Мин дә шундый булырга тиеш дип эшлим мин, беләсеңме? Синнән нәрсә өчен көнләшәләр? Бәтәч сорау үзләреннән. Көнләшерлек ван хәтле әйберем дә юкта инде. Көнләшәләр икән, алардан сора. Бәхетле булсыннар. Әйдәгез алга дәвам итеп, шушы темадан читләшмик. Мин җавапны бераздан беләм дә шикелле, ләкин шулай да синең авызыңнан ишетәсе килә җавапны. Сәхнә арты. Эстрада. Сәхнәләр ябылган вакыт дип әйтик. Бердәмлек бармы татар эстрадасында сәхнә артында? Сәхнә түрендә без барыбыз да дуслар. Барыгыз да бер-берегезгә елмай гына бүләк итәсез. Барыгыз да гомерлек җан дуслар. Бердәмлек бармы? Барыгыз да түгел, барыбыз да. Син дә безнең янда йөрисең. Син бүгенге көндә татар эстрадасындагы күп кенә җырларның авторы буларак, Ренат Анасович, күп кенә җырчылар белән аралашкан кеше буларак, син бу сорауга җавапны беләсең дә. Бик сирәк кешеләр белән генә бөтенләй ачып бетермичә, бер читен генә ачып күңелнең сөйләшкә, әлбәттә, сөйләшүләр бар да, кирәк тә. Күңелгә якын кешеләр бар, күңелгә битараф булган кешеләр бар, һәм күңел бөтенләй кабул итмәгән кешеләр бар. Һәм кайчандыр теге кемгәдер мөкибән китеп йөреп, ниндидер бер сыйфаты аркасында бөтенләй күңелдән киткән, сызылган кешеләр дә бар. Бу коллегаларга караганда. Мин яңадан бер тапкыр әйтәм, мине әти белән әни исәнләшергә өйрәттеләр. Әдәпле бул, кешелекле бул дип өйрәттеләр. Мин исәнләшәм, сөйләшәм, күңелемне ачмыйм бүтән бер кемгә дә, чөнки ышанычым юк. Алайса, кешене яратасыңмы, яратмыйсыңмы, булса синең эшең, ләкин хөрмәт белән карау. Әлбәттә. Менә әйтәләр теге, менә алар бик каты дуслар, хәзер кара, бер генә элементар яктан әйбит. Менә мәсәлән бер шәһәргә киләм, мин дип әйтик инде әйбит, монда 4 көн концерт булсын ди. Минем алдан гына мәсәлән булган ди башка коллега, аның мәсәлән 1 көн булган ди концерты, име? Ләкин яки 3 көн булган ди, бер концертка мин алардан күбрәк эшләгәнмен ди. Ул уже яратмый мине. Ул уже без бит конкурентлар. Татар эстрадасындагы бөтенесе дә теләйсеңме син, теләмисеңме? Матур сөйләп утырган бернинди мәгънә юк. Без барыбыз да бер-беребезгә конкурентлар килеп чыгабыз. Һәм әгәр дә мин алардан күбрәк эшләгәнмен икән, ул нәрсә генә әйтсә дә, ул күңеле белән, это нормально. Психология. Это психология. Илсия Бәдретдинова өчен Солянка концертларда, сәхнәдә, концертта ничәнче булып чыгыш ясау мөһимме? Вообще мөһим түгел. Бөтенләй мөһим түгел. Миңа шалтыраталар да теге. Менә без сезне соңга куйган идек, име? Сезнең бер коллегагыз әйтте, юк, мин концертны бетермәсәм, мин концертка килеп тормыйм дип әйтте.
Аны куйык инде. Мин әйтәм, мин бөтенләй дә килмәскә мөмкин. Сез миңа акчагызны түләгез дә, мин килеп тә тормыйм. Миңа бөтенләй мөһим түгел куя. Беренче чыгарасыз икән. Бик әйбәт. Җырлар монда кайтып китермен, эшләремне эшли торырмын. Концертның азагына кадәр көтеп утырганчы, мәсәлән. Уртада чыгарасыз икән, тоже бик әйбәт. Соңыннан чыгарасыз икән, миңа барыбер. Анда һәрбер концертның режиссуры дигән әйбере була, аның сценаристы була. Әгәр дә ул мине шушы җыр белән өченче иттереп күрә икән, мәсәлән, менә шушында чыгарга тиеш бу җыр дип. Әнигә юк, мин чыгам да җырлыйм өченче булып. Нәрсәсе бар инде аны? Мин кая гына җырласам да илсия инде. Илсия инде. Яратканы ярата, яратмаганы юк. Яңа уен чыкка миннән дә сөенеп, мыек астыннан шат кына көлеп, кайтыр иде очынып әтием, хәтерлим мин кичәге кебек. Әтиләр җил давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Әтиләр җир давыллардан саклый, әни тыйган әти белән ярый. Күз карашы белән әрлиләр, киң күңелле, каты куллы әтиләр. Шын мәхәббәт ул ике тигез хокуклы шәхеснең бер-берсенең йотлары түгел, ә киресенчә тулыландырулары дигән сүз белән, гыйбарә белән килешәсеңме? Һәм ир ат белән хатын кыз бер-берсен аңлап матур яшәсеннәр өчен алар нәрсәләр эшләргә тиеш? Нинди шартлар булырга тиеш? Ренат, әгәр дә мин гомеремдә шул теге бер тапкыр кияүгә чыгып, идеаль гаиләмне бүгенге көнгә хәтлек саклый алган кеше булсам, мин сиңа хәзер бик матур иттереп, төшеләнеп, нәрсәләрдер аңлатып утырган булыр идем. Мин гомеремдә бер тапкыр нормаль иттереп кияүгә чыга алмадым һәм гаиләм тарткалды 13 елдан соң. Мин кемгә нинди акыл биреп утыра алам монда? Менә шулай яшәргә кирәк инде, шулай булса матур була дип. Юк. Сен 50 ел бергә яшәгән әби белән бабайга биреп сорауны. Беребезгә дә яшен батырын түгел, елның 300 километр калса сәфәрләрдә, концерт банкетларда уза. Рестораннарда, банкетларда кеше әзерләгәнне ашау тәмлерәкме, әллә инде үзеңнең матур өеңдә, чиста аш бүлмәсендә куймак туглап, камыр куеп, бәрәңге әрчеп, бераз гына эченнән генә таныш булган иске җырларны мырлап йөреп, хуш исләр чыгарып, Син ашыйсың килә бугай. Күңелгә күбрәк җылылык бирәме сиңа? Нинди дә хуҗа бикәсин? Ренат, соңгы тапкыр, менә кыймак дигәчтән искә төште, бит соңгы тапкыр кыймакны пешердем булса кирәк, инде бер ярты еллар электер. Мин өлгерә алмыйм. Минем өемдә һәр вакытта да ашарга бар, Аллага шөкер. Ләкин теге ниндидер рецептлар, анда экспериментлар ясап бусын була иттерәм дип. Минем беренчедән өйгә кайтып кергәнем юк. Икенчедән мин бер үзем яшим, бер үзем. Ә бер үзе яшәгән кешегә күп кирәкме инде ул? Минем бар микроволновкада йылытып ала торган әйберләрем дә бар. Мин кибетләрдән кирип ризыкларда алам. Бик каты кайфым күтәрелеп киткәндә мин моның кадәрле кастрюль белән кәбез ташып пешереп куям да, рәхәтме, ай буена ашыйм монда соң шуны. Андый вакытларда булаймы? Ә күбесенчә мин менә иртән торам, чыгып китәм. Мен кадәр кафеда минем гел очрашулар, берсе белән икенчесе белән. Дигәндә кафе эчеп алам, монда ашап алам, монда салат дигәндәй. Әгәр дә башыма төшсә, Ренат, мин бит инде нәрсә генә дисәгез дә 13 ел буена ират караган кеше әле, ират белән яшәгән кеше. Мин бөтенесен дә пешерә беләм. Ә менә кунаклар Пешерергә килгәндә, вакытым юк. кунаклар килгәндә яратып әзерли торган, яисә синең бик яхшы килеп чыга торган ризыгың бармы? Менә фирменный дип әйтәбез русча. Юк, алай кас тутырам мин.
Qora buday bilen, yeşil alma bilen, qara jimiş bilen. Aytandi bola. Baştan tuzlu suda tutup, mene şulay moylap, kıpkızıl ittirip soňundan tigi paketlaryny açyp jiberip, kıpkızıl ýasap. Gülüşdemdi bola. Bir siglarsın. Мәхәббәт, ярату, ул мәңгелек хезмәт дигән сүзләр белән мин шәхсән килешәмен. Мәхәббәтне саклап калыр өчен, чын мәхәббәтне саклап калыр өчен нинди адымнарга барырга әзер Илсия Бәдретдинова бүгенге көндә? Fikir bilen kelişem, 100%. Gümümen eğer de iki kişi birge uzak yıllar boyuna yaşaylar iken bu mucize. İkisi iki gailede tuğan, bütün mentalitetta terbiyelengen, teginde özünün gadetleri gailenin, bunda özünün gadetleri hem şuşu iki gaileden kişi birge gaile kura iken o bütünde bütün muhitte terbiyelengen kişi olarak elbette nendidir yaraklaşu kite. Baş iyi. Hem bir-birini basmao işe şol vaqtda, big zor hizmet dep olayım men. Men däşmem, Renat. Men aytam bit, men mana tapşyrygyň başynda bir aýtgan hem ol menim gümür boyuna bütün münasebetlerge de kagla, şol wagtda gailege de, dostlarga da, kollegalarga da mähabbetke dep aýtganda bit. Men bik uzak tüzem. Bik uzak. Men däşmem, men bir wagtda da özümnikin isbatlamayım, yürümeyim. Men däşmem, men sanayım, men qarayım, kişinin meňe bolgan münasebetin qarayım da, bir günde mene bu aýtyp eýlendirip kaplayım da, bütün burulyp gaýtmaýym. Demek İlsiya Bədretdinova yaratkan, siygen kişisi bilen birge bolar üçün barıber özünün gururlugyn atlap çıga almay bolup çıga. Yok, mında sen şulayrak ettirip anladın bolsa kerek. Men aýtam, men tüzem, men süýleşem. Gümümen bütün konfliktda süýleşүү arkasında şişilerge mümkin digen fikir menim başta. Nersedir ışamy eken, mesela neşik dep ulayım men. Bu menim fikir kelişmeske mümkinsin. Eger de kişige nidir ışamy eken, ulana eger de aýtmışy işinde ýürtse, ol bik zor problemaga eýlenirge mümkin. Aýtyrga kerek. Meňe bu ışamy. Anlatıp qarara kerek. Bir aýtasyň, iki aýtasyň, üç aýtasyň, yarar diýdi, işlemi kişi, yarar diýdi, işlemi. Her bir näsenin de şiýi bolar. Men distelegen ýyllar boyuna yaraklaşırga mümkinmin. No, gafy etigiz, menim de bir şiýim bola bit indi birer kaşan. Anlaşıldı. Biraz gına moңсу temalarga da kagılmışy bolmay, turmuşda türlü haller bola, ügünişke kalgan haller de bola. Көңел түрендә иң уйылып калган шундыйрак мизгелең истәме хәзерге вакытта? Менә үгенешкә калды дигән вакытта нәрсә килеп баса? Ренат, хәтта уйлап та тормыйча җавап бирә алам. Иң үкенечле моментым әни белән бәйле. Biz Ilfak bilen birge yaşay başlagaçtın, bizning tuganlar menim ýaktan da, anyň ýagyndan da bizni kabul etmediler. Ilfak menden 13 ýaşka uly. Ilfaknyň ailesi bolgan, 2 balası. Munda hazır tege sözler ýerde Elsiya aýyrtyp algan eken dip. Ilfak bilen men tanışkanda, Ilfak zaman soluşı redaksiýasynda ýaşaýdyr. Çygyp gitip. Andan soň men eýlenişdik bitinde. Nikah eýlenişdiginde nikah boldu. Şundan soň biz birge ýaşay başladyk, men awurga kaldım. Lakin tege awurly wagtda da, tege ýaktan da, bu ýaktan da nişikdir. Tege mene bizning anagybız tuwa, anday nerse bolmady, şatlangan kişi bolmady. Andan soň malay tudy, biz Kazanga köşüp gitdik bitinde. Hem bilesiňmi, nihaýat aralaryny jylatyrga dip Narimanga bik matur koftalar beýlep, äni Narimanyň tugan gününe keldi Kazanga. Apay bilen ikew kelgenler ýalar. Hem şol irten, bular indi şol biziň anda bik ýarak ara bit ol awul bilen irtengi ýakda kelip düşdiler, köpmedir birge bulduk da şonda. Ene şoşu wagtlar indi o. Narimanyň tugan güni mene bugün dep etegindeými? Andan soň şulay men alaryny uzatyrga çykdym da apay bilen. Äni aşyga bizdi häzirdi gaýtsak, mendi mallaryny garşy alyrga syr gaýtkançyly gaýtyp jitirge kerek idi. Ätiň de gaýtyp jitirdi. Biz apay bilen köpdenden görüşken ýok, munda tege
аралашкан да булмады. Суынып алды бер ара, алар мине кабул итә алмыйча. Менә шушы адымым өчен, Илфак белән булган өчен. Апай белән сөйләшеп туеп булмый. Бүгенгедәй күз алдында калган подъезд и подъезд янында Сахаров остановкасы груша үсеп утыра. Менә шул груша астында дикий груша инде бер 40 шунда. Без апай белән сөйләшәбез, әни чыкты. Балалар, әйдә кайтыйк инде дип. Әни мен әйтәм, тукта инде, әз генә бер 5 минут мен әйтәм, бар, утырып тор машинада. Ярар, әни утырды. Бер мәле тагын чыкты. Балалар сыерлар кайтканчы кайтып җитәргә иде инде. Бар мен әйтәм, утыр инде, сөйләшәбез бит әле. Әни, монда бөтен китте теге яшьләр, классташлар, туганнар апай белән кочаклашабыз, сөйләшәбез. И әни 3нче тапкыр чыкты. Кызлар, атагыз эштән кайткандыр, сыерларым кайткандыр, атагыз акырадыр, сыер акырадыр, кайтыйк инде, диде дә, име. Мин әнигә борылып кычкырдым. Сен туктыйсыңмы, юкмы, бар киреп утыр машинага дип. Шул сыерыңнан дальше бүтән әйбер уйлый беләсеңме, сен бар киреп утыр машинага, без сөйләшәбез апай белән дип. Әнигә әйттем дә, әни дәшмәде. Машинага киреп утырды. Аннан соң апай, ладно, давай иркәм кайтабыз инде дип, апай киреп утырды, машина кузгалды, кайтып киттеләр. Бу минем әни белән соңгы очрашу иде, Ринат. Шуннан соң бер айдан соң шалтыратып, әни үлде дигән хәбәр килде. Мин әни белән соңгы очрашу, әни бар киреп утыр машинага дип кычкырган җөмләм булды. Мин аны хәзер генә аңлыйм инде теге, ул вакытта миңа 20 яшь. 21 яшь инде, аңлап бетермәүчәнлек әз генә. Әнине дә аңлыйм, әни маллар, әти кайгырткандыр инде. Үземне дә аңларга тырышам, аны да аңларга тырышам, ләкин менә ничек бар шулай сөйләдем хәзер. Бу минем иң зур ярам күңелдәге. Мин үземне куа куярга белмәдем. Әни үлде дип шалтыратты апай. Мин кайттым авылга. Хәтта беләсеңме, әнинең җеназасы өстендә йөзен ачырга куркып тордым. Ничек карыйм мин бу кешегә хәзер дип. Мин төпчек кыз. Иң яратып үстергән. Менә ул вакытта, хәзер уйлап карасаңызмы, ул вакытта мин мәхәббәтне әнидән дә өстенрәк куйган булып чыгам. Чөнки бала буларак мин кайтырга тиеш идем тезләнеп. Әни, мин яратам Илфакны, гафу итегез, кабул итегез дип. Әниләр миңа әз генә караңгы чырай күрсәтү сәбәпле монда горурлык, яшьлек, дурак, тиле. Миндә баш иргән иткәнмен инде. Аралашмадык. Аннан соң әнине 3 кыз үзебез юдык. Шунда шундый хәл булган. Абыстайлар бит инде сөлгеләр алып керегез кызлар дип. Мин йөгереп чыктым 2нче бүлмәгә. Беләсеңме, авызымны ачкан җирдән туктап калдым, әни сөлгеләр кая дип кычкырырга, чөнки менә шунда гына аңладым, бөтен тормышны әнинең сөйрәп барган. Ул сөлгеләрнең кая икәнен дә белгән кеше юк, аны әни белә. Ул маллар, анда тракторлар, машиналар, 2-3 сыер, анда 40 сарык, анда каз, үрдәк, анда нәрсә генә юк. Бөтен менә шушы хуҗалык, менә шушы бәләкәй генә әнинең кулларында булган. Ул минем бик зур яра булып калды күңелдә. Төпчек кыз дидең, мин беләм, синең күңел түрендә шундый бер хыял да бар, син үзең дә әле генә әйтеп киттең. Кыз алып кайтасы килә дигән идең. Булмас инде хәзер. Менә бу хыял сүрелдеме инде, әллә инде барыбер күңел түрендә бераз гына пысык имал ул синең. Бәлки шунда. 42 бит инде, Ринат. Мин бит инде дивана хатын түгел, мин аңлыйм бит инде бөтенесен. Хәзер уже минем дә яшем бар, тиле әйтмешли. Һәм минем үземнең генә бала табасы килми. Минем дә нормальный хатыннар кебек баламның әтисен күрәсем килә. Адекватный әтисен ярата торган, үстерә торган, бөтен нәрсәгә өйрәтә торган, мине гапкадай хатын кыз. Минем теге күпме генә тәтрәтләнеп утырсаң да, менә мин көчле хатын, мин бөтенесен дә үзем эшлим дип. Тыштан караганда шулайдыр бәлки. Илсия, соңгы сорау бүгенге шашуыбызда. Бүгенге көндә тулы
бәхетле булыр өчен Илсия Бәдретдиновага нәрсә җитми? Күңел тынычлыгы. Җитми. Бөтен нәрсә өчен борчылу, улымның киләчәге өчен, үземнең киләчәгем өчен нәрсә булып бетер икән дип борчылу, күңел тынычлыгы. Ә ул миңа гына түгел, ул сиңа да җитми, Ринат. Ул безнең бербезгә дә җитми бүгенге көндә. Мин үземне бәхетсез дип әйтә алмыйм, мин бик бәхетле. Мин һәр көнне минем шундый бер гадәтем бар. Мин үземә ясыйм стоп кадр. Көненә берничә тапкыр да булырга мөмкин. Менә йөрисең, эшләр белән мавыгып бит, мин гел әйтәм, стоп кадр. Борчыла башласам. Менә мәсәлән, бүгенге көндә мин Татарстанның баш каласы Казан уртасында үземнең өемдә шундый матур, зауыклы алып баручы белән, акыллы кеше белән, шундый матур мәйдан телеканалы өчен интервью биреп утырам. Кемдер моның турында хыялланырга мөмкин. Ә мин уже эшлим бу әйберне. Менә минем өчен бүгенге тәүлектә бу стоп кадр. Мин бәхетле. Илсия, бүгенге шуның белән сорауларыбыз тәмам. Бик зур рәхмәт кунакка чакырганың өчен. Дөресен әйткәндә, бүгенге тапшыруда без син бездә кунакта булдың. Ачылганың өчен бик зур рәхмәт. Инде күңелеңне безгә шишкәнең өчен. Алга таба да матур, җылы, күңелле очрашулар насыйп булсын безгә. Амин. Хөрмәтле тамашачылар, безнең белән бергә булганыбыз өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Көзге каршысына басамын да, әнкәй, синең белән сөйләшәм. Шул ук күзләр, шул ук җыерчыклар, еллар үткән, мин дә үзгәргән. Әнкәй, ә син хәтерлисең микән? Хәтерлисең, күзләр яшьләнә. Әйтеп аткан идем кызуланып, өйрәтмә син мине яшәргә. Менә ни, ул көн килеп җитте. Миңа бүген нәкъ шул сүзләрне күзләремә карап улым әйтте. Белсәң иде ничек түзгәнне. Әнкәй, бәгырем, әгәр булда